1957 yılını bizim immanlar işi arkalı bukşa tutup bu vakitte sumkalar yok muydu? Bukşa şüprekten. Men mine şuşunda mektepteki geldi. Mana burada var idi mektep bizim. Bunda bizim kılık bir 22'ler bala, 22'ler bindi по-моему. Okutuşu birgine 4 klas indi. Okutuşu birgine okuşu mine hapayı. Шул хәтле безне тырышып укытты инде. Үзләре монда торалар иде алар. Безне укытты шулай итеп 4 ел без монда укыдык. 4 елдан соң менә без 4нче класстан чыгып киткән кешеләр инде без инде. Аннан соң без Рамазанда укыдык. 8нче класска кадәр, аннан соң без 10нче класска кадәр укыдык без Александровка мәктәбендә. Аннан анда безнең бар иде классный класс yetekçisi Хамат abi. Ул инде хәзер вафат инде. Менә без классташлар җыелгач, һәр вакыт Хамат абыны искә алып сөйләшәбез, искә алабыз. Урынны өчен мактабыз Хамат абы. Ул безгә генә укытып кына калмады, ул безгә тормыш дәресе дә бирде. Мин инде шушы идән соң инде музыка һөнәрен сөйләдем инде. Музыка Казанда педагогия институтының музыка факультетін бітірдім. Изелерде педагогический колледжда педагогия күллиятында эшләдем инде бер елда. Аннан соң Тын океан флотында хезмәт итеп кайттым мин. Аннан соң кайткач Чаллыда инде педагогия күллиятында менә 42 ел бер урында мин эшлим. Заслугым учитель Татарстана, кандидат наук инде мин. Тырыштым, мин тырыш кеше инде. Менә шушы Балтамак авыл кешеләренә мин һәр вакыт сокланам. Ни өчен дигәндә, менә безнең буын кешеләре дә, хәзерге буыннар да дөньяда, тормышта үзләренең юлларын табып, үзләренең тормышларын булдырдылар. Бик күп галимнәр монда, академиклар, Раис Валерьевич, аннан соң